Исәнмесез, эфирда адымнар тапшыру вакыты, студияда Сәрия Хабибуллина. Бу атнаның мөһим вакыйгалары, аларга белгечләр карашы турында алдагы ярты сәгатьтә. Казанга мәктәпләр җитмим. 1000 бала сыйдырышлы бинада 2000 укый. Моның шиге бармы? 33 баланың яртысыннан гына да телдән җавап алсаң, бу инде дәрес битеп китте дигән сүз. Изгелек җирдә ятмый. Татарстан халкы хәрби егетләребезгә ничек кенә ярдәм итми. Бу бүләк бездән хәерлегә булсын, малайлар. Исән кайтыгыз. Үзеңне зур милләтнең бер вәкиле итеп тою, туган телдә белемеңне камилләштерү. Бүген татар дөньясы татарча диктант язды. Минем фикримчә, бу йоклап китә башлаган кешеләрне уяту. Ялгызлыкмы, күп хатынлылыкмы, демография проблемаларын хәзрәтләр хәл итәргә алынды. Хәзерге дәврдә ирләр тиз генә эшкә барып кайта да, өйгә кайткач диванда ята, уенчык уйный. Милләтне эшмәкәрлек аша берләштерү, икътисади файданы һәм милли мәнфәгатьләрне күздә тотып эшләү. Бу атнада Казанда Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре форумы узды. Ул Россиянең 48 төбәгеннән 13 чит илдән 300-гә якын татар эшмәкәрен җыйды. Казан алар өчен бердән тарихи ватан булса, икенчедән танышу, эшлекле хезмәттәшләр табу урыны, бу елгы хәлләрдән соң импортны алыштыру шартларында эшмәкәрләр өчен бер-берсен кемнең нәрсә җитештерүен белеп тору ихтыяҗы да артты. Шундый чын мәгънәсендә эшле һәм ашлы милләттәшләребез белән Гөлназ Сәйфетдинова танышты. Мин үзем Төмәндә туган, безнең бабаларның 20 елларында аш вакытта Татарстандан Сибирьгә килеп, шунда инде урнашканнар. Мен хәзер Төмәндә эшлибез, ясыбыз экструдированный пенополистирол. Инде ул изоляционный материал. Таныш булыгыз, Казаннан 1000 чакрым ераклыкта үз предприятиесен булдырып җитештерүен җайга салган татар егете Ринат Гайсин. Төп эшен алып бару белән бергә мәчетләргә булышлык күрсәтә, ифтарлар үткәрергә ярдәм итә. Хәзер бизнесын җәелдерергә исәбе. 1000 чакрым аралыкта төрле урыннарны карыйлар, өйрәнәләр, яңа җитештерү мәйданын ачу өчен Татарстанны сайлый. Монда икътисади мөхит уңай ди. Казан белән администрациялар белән эшлибез. Алар безгә инде булыша. Уйладык, быел проектка чыгарга. Шушы проектын Ринат Казанда форумда тәкъдим итте. Монда яңа уйлар белән янып йөрүчеләр, сәүдә элемтәләрен җайга салырга теләүче милләттәшләребез җыела. Мен үзем татармалай бит. Хоть Михайлов Анатолий Николаевич, Якутияда димә, әти-әни моннан киттеләр, но мин монда бутынысын хәзер җыям, наоборот. Шулай Анатолий Михайлов Татарстанга эш башлап җибәрү нияте белән килә. Ул Якутияда яши, эшмәкәр. Үзенең дәвалау клиникасы бар, әмма бездә бөтенләй башка юнәлештә эшләмәкче. Үзләре яшәгән төбәкнең бәләкәй бер өлешен, кичкенә Якутияны Татарстанда булдырырга җыйналар. Ул якутларның гадәт йолалары белән танышу ял итү урыны булачак ди. Быелның июнендә президент Рөстәм Миңнехановның сәфәре вакытында аңа да бу фикерләрен җиткергән булалар. Безгә урын бирделәр Камский морендә, Именько җанында, шундый бик матур комплексында була туристический. Мин, менә Рамил, безнең тагын бер малай инде бар. Мәскәүдә без өчебез җыендык. Примерно 100 миллион инде бу проектка күчерәбез. Комплексны торгызганда Татарстанда җитештерелгән яктырткычлар кулланырга җыйналар, йортлар һәм мунчаны Томскидан татар эшмәкәрләре төзеп бирәчәк. Эшмәкәрләр элемтәләрне нә шулай еш кына Татарстанга килгәч ялгый да. Аның файдасы бер көнлек түгел бердән булып китми, кайчан булса да ул очрашулар зур эшләргә китеп бара. Ленинград өлкәсеннән Кыям Курмакаев мондый очрашулардан читтә калмаска тырыша. Гомумән читтә татар чараларын үткәрүдә актив ул. Үзе Зәркан бизәнү эшләнмәләре кибете шелтәре җитәкчесе, дистәләгән алтын көмеш чыгаручы заводлар белән эшли. Алтын кибетләрен ачып җибәргесем кили. Восточный тематика буенча кичкенә генә цехмы, заводмы ачарга да фикеремдә бар. Бауман урамында татар кибете. Эшлекле хезмәттәшлек бер яклы гына түгел. Эшмәкәрләр бер-берсе белән турыдан-туры сәүдә итә, Татарстан белән элемтәләр булдыра, республикадан читтә дә сәүдә итәргә тели, инвестицияләр кертү юнәлеше дә күздә тотыла. Тик булар барсы да җиңел генә бармый. Эш шунда ки, безнең республикада кече һәм урта бизнес көчле, монда үз проектың белән керү өчен шактый тырышырга туры килә. Койсы күбрәк дигәндә, мен калса Татарстанның продукциясын күбрәк чыгарып сату бар һәм үзара горизонталь элемтәләрдә сату бар. Менә Татарстанга китереп сату юнәлешенә килгәндә, күрәмсең Татарстанның базары бик тыгыз һәм монда керү бик гади генә түгел. Бигрәк тә зур промышленный икътисад юнәлешендәге проектларда. Ләкин Татарстанда хәзер бик күп кенә
экономик инвестицион площадкалар барлыкка эшләп килә. Менә шушы Алабуга сыман, Зеландол сыман менә без кая бардык бу юлы. Миңа калса менә шушы җирлекләргә инвестициялар юнәлешендә хәрәкәт итәргә кирәк булачак. Уңышлардан шушы еллар эчендә татарның яңа брендлары барлыкка килә. Татар мамыкшәлләре, татар атлары, татар базары. Без әле кызганычка каршы бу эшмәкәрләрнең bir 10-15% гына клашлый алдык, чөнки әле бүген күп юнәлештә, күп тармакта эш итүче милләттәшләребез бар. Бар бит әле безнең урман хуҗалыгының продукциясе белән эш итүчеләр, төзүчеләр, строительләр дибез. Нефтехимия өлкәсендә эш итүчеләр. Назвать четкую цифру. Никадәр проект тормышка ашырылган, нинди күләмдә продукция кертелгән дип төгәл әйтеп булмый. Кемгәдер конкрет продукт китерү кебек кыска вакытлы проектлар бар. Озакка исәпләнгәннәре яңа эш урыннары булдыру, инвестицияләр кертү белән бәйле. Соңгы мәгълүмат буенча сәүдә-икътисади хезмәттәшлектә торган эшмәкәрләр базасы 400 кешегә артты. Бүгінгі күнде де бір нинди шиклеулерге өзгәрткә карамастан, алар туплана, берләшә һәм әлбәттә эшмәкәрлек серләренә өйрәнер өчен генә, алар ул серләрне үзләре дә бик яхшы белә. Ул серләрне өйрәнү өчен генә анда-монда килмиләр. Алар татар булган өчен, Татарстанга тартылган өчен һәм бөтен дөнья татар конгрессының татар оешмалары белән һәрвакыт элемтәдә торган өчен биредә. Чөнки эшмәкәрлек белән бер рәттән алар үзләренең малларын шушы милләт эшенә дә сарыф итәләр. Алынган тәкъдим һәм теләкләр бу эшлекле хәрәкәт юлында әле башкарасы эшләр күп булуына ишарәли. Гөлназ Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Рөстәм Салтукеев, Адымнар. Нинди генә заман булмасын, зур завод тотучы мол, кичкенә генә остаханәме, эшмәкәрләр меценатлык белән шөгыльләнгән. Бездә борынгыдан хәйриячелек традицияләре салынган. Менә быел без ярдәмнең гомумән башка төрлесен күрәбез. Өлешчә мобилизация башлану белән кичкенә авыл, зур шәһәрләрдә яшәүчеләр буш вакыт табып, үз ихтыяры белән эштән соң җыелып, хәзер махсус хәрби операциядә катнашучы егетләребезгә ярдәм итәргә алынды. Әлеге хәрәкәтнең никадәр кулачлы булуын күз алдына да китереп булмый. Чөнки күпчелек аның турында сөйләми, алар ихлас күңелдән килеп кушыла. Аларның сүзе дә кыска: без монда һәм без ярдәм итә алабыз. Алия Хәйретдинова әнә шундый мәрхәмәтле якташларыбыз турында. Бу бүләк бездән хәерлегә булсын, малайлар. Исән кайтыгыз. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Броньлы УАЗ машинасын Яшел Үзәндә яшәүче Радик Мустафин бу көннәрдә Мариэлдан алып кайткан. Үз акчасына сатып ала. Ул яралыларны ташу өчен кулланылачак. Багажнигына носилкалар сыя, техникага ядрә кыйпылчыклары эләксә дә куркыныч түгел ди Радик. Приняли решение, что все-таки бронированный автомобиль будет гораздо... Броньлы машина күпкә уңайлы булыр дип уйладык. Украинага киткән егетләр безне фашизмдан саклый. Безнең дә аларга ярдәм итәсе килде. Пуля миналардан сакларга тиеш бу машина. Беребезнең дә читтә каласы килми. Действительно надо помочь нашим мальчикам. Да, шикарный автомобиль, шикарный. Постараемся. Ну, конечно, я даже не эмоции переполняют. Машина 2 көннән махсус хәрби операция зонасында булачак. Аны Алга батальонының хәрби табибы Олег Денисюк алып китәчәк. Анда мондый техника җитәрлек, әмма шартлату атышлардан соң анысын ремонтлаганчы монысы да ярап куячак ди. Вот этот шикарнейший автомобиль. Көн сайын мондый зур бүләк килеп тормый. Шатлыгым белән тизрәк анда мине көтүче егетләр белән уртаклашасым килә. Кирәк икән машина эчендә төн кунып була, яраланган хәрбиләрне дә тиз арада госпитальгә илтәчәкбез. Анда бит иң кадерлесе вакыт. Монда берни катлаулай бер юк. Ачыла, ябыла, бик гади. Менә өстендә җылтырга була. Тушанканы алдың, утырттың, җылтасын да аласың. Татарстанның һәрбер районында чын мәгънәсендә ут чыгарып эшлиләр, тырышалар. Кышкы салкыннарда хәрбиләр туңмасын дип, Балтачлылар 50-гә якын буржуйка ясаган. Бу мич блиндаж палаткаларны җылыту өчен менә дигән. Шул ук вакытта аның өслегендә ризык та пешереп була. Өйдә аяк киеменне алмаштырып, җунасы киеп була, өйдә җылны була, ә анда палатка. Анда җир булса ярый аяк астында ниндидер такта. Әле ул булмаска мөмкин. Менә анда бит инде сырыста бар, югыш дымлы киемнәре. Шуңа күрә инде менә күпме ярдәм кулсыз була тырышабыз. Хәрбиләргә тиз генә китәргә кирәк икән, бу җайланманы бер кеше дә күтәрә алырлык. Мишләрнең төрлесен ясыйлар. Әле күптән түгел сызымнарны күрше Оренбург өлкәсеннән сорап киткәннәр. Мәсәлән, инде җегетләр кулланып карадылар. И отзывлар әйбәт килде, молодцы. Бunda кирәк диләр. И моны күп күләмдә сорыйлар да. Где-то 100 киттиң. Моның өчен утын да әзерлесе юк менә. Хәт яфрак тыгып ягын.
Бітті, мына ошауны жылыттың алдың. Эштән соң көн сайын унлап ират җыела. Кемдер балта астасы, кемдер тимере белән булыша, кемдер мич тырбаларын ясап китерә. Кайсы 2 сәгатькә килә, кайсы күбрәк тә загырак табыла. Менә 3 көн подряд сәгать 1-гә хәтлек var иттек пешләрне. Шулай да булгалады. Алмаш-тилмәш килеп торалар, Аллаһка шөкер. Үзебез на ходу сызабыз, үзебез на ходу кисәбез инде. Кирәкле тимер остасы да буласын, агач остасы да буласын, кирәк булгач. Эштән соң да була, буш көннәрне булай киләбез инде. Ранил Фәйзрахманов балта астасы, моңарчы урынды кыш уялары, тәрәзә рамнары ясаган егет, бу көннәрдә мобилизациягә эләгүче егетләргә агач тартмалар ясаган. Берсенә 2-3 хәрбинең киеме, шәхси әйберләре сыя. Монда киемнәр ошау азык-төкләр саклаялар инде, основные. Мәсәлән, басуда ятканда бит инде тышкан 2 мәскә бит бар, нәрсә кирәк бит инде шуңа. Наши ребята действительно скучают по нашей домашней выпечке. Именно по нашей, именно татарской тоже кулинарии, именно треугольники, пермичи. Ришат Максумов Чистай районы Луч бистәсендә авыл җирлеге башлыгы СВОда аның энекәше катнаша, ул контрактник һәм 9 ай шунда. Ришат хәлен белергә 5 тапкырында барып кайткан. Барган саен хатыны Лариса 2 кызы 500 эш пешмак пешереп җибәрә. Әле бу көннәрдә генә Чистай егетләре белән җыелып, УАЗ-буханка машинасы алганнар. Мы будем достойно выполнять свою задачу, и никогда враг не пройдет на нашу территорию. Да, скучает, очень переживает. Әйе, сагына борчыла, әмма ватаннан кадерле берни юк икәнен дә аңлый. Без аның гаиләсенә гел булышып торабыз. Әтием дә, мин дә, гел элемтәдә. Ярдәм җибәрәбез икән, Чистай егетләренә генә түгел, анда барысы да безнеке. Это с Мамадыша был, это с Челнов, это с Балтаси был. Чечняда хезмәт иткән дуслары белән әле дә аралашып торалар икән. Туган яктан ярдәм килгәч, кайтып килгән сыман буласың ди. Помню такой случай, пришла гуманитарная помощь. Әле дә истә Әлмәт егетләренә гуманитар ярдәм килеп төште, ә безгә килмәде. Алар безнең белән бүлеште, беребез дә читтә калмадык. Әмма күңелгә сеңеп калган туган яктан килгән бер кичкенә генә хатның да кадерлелеге. Украинада егетләр ризыкка да, киемгә дә мохтаҗ түгел. Әле алар шунда яшәүче халык белән дә бүлешә. Әмма без үз җылыбызны бирә алабыз икән, бу эшне дәвам итәчәкбез. Махсус хәрби операция башыннан Чистай халкы 12 тапкыр гуманитар ярдәм җыеп илткән. Декабрьдә тагын җыеналар. 80 яшьлек әбиләр дә кем ничек булдыралар, кемнәр җылы йөк баш бәйләп бирделәр, кемнәр акчалата ярдәм иттеләр. Халыктың дуслыгы. Халык үзе инициатива белән дә чыга. Бездән алымдырак та чыгучылар бар иде. Ну, шуңа күрә бер акыргысы булмас дип уйлыйм мин. Эшләрбез дальше да. Бу олы йөрәкле татарстанлыларның бер өлеше генә. Егетләрне бар кирәк ярак белән тәэмин итү бер, ә менә йөрәкләренә туган яктан килеп торган ярдәм белән җылы өрү бөтенләй башка нәрсә диләр. Татарстан балтай чалы! Алия Хайретдинова, Гадел Миндубаев, Данил Филатов. Адымнар. Моннан нәкъ бер ай элек без Татарстанда урбанизация күренеше турында сөйләгән идек. Шәһәрләрдә яшәүчеләрнең саны кискен арта. 10 ел эчендә Казанда халык 14%-ка, Питрәчтә 113-кә, Лаеш районында 69-га, Биектауда 30%-ка арткан. Бу Казанга кеше ничек сыя икән диярсең? Сыймый. Ким дигәндә мәктәпләргә. Соңгы 5 ел эчендә башкалада мәктәп укучыларының саны 33 меңгә арткан. Әгәр бер сыйныфта уртача 33 бала укый дип алсак, бу 1012 яңа класс дигән сүз. Казанга бүген үк 30 яңа мәктәп кирәк. Республикаларны күпләп төзүгә карамастан, соңгы еллардагы демография үсеше һәм шәһәрләрнең күченүчеләр хисабына зураюы ихтыяҗны капларга мөмкинлек бирми. Нәтиҗәдә яңа ачылган учреждениеләрдә балалар тиешеннән 2 тапкыр күп. Үзләре яшәгән микрорайон мәктәпләренә сыймаганнарны башкаларына автобус белән йөртәләр. Фәрүзә Мәҗитова шәһәрдә яшәүнең бер рәхәте, мең михнәте турында. Давайте идем. Беренче сыйныф укучылары бу. Дәресләр беткәч, әнә шулай күмәкләшеп кайтырга автобуска чыгалар. Алар 150нче мәктәпкә, Казан читендәге бистәләрдән йөреп укырга мәҗбүр. Иртәнге 7дә әти-әниләре тукталышка чыгарып куя, көндезге 12дә тукталыштан чыгып алалар. Без менә күрше домда гына торабыз. Безнең малай бу елны 1нче класска китте. Бу мәктәпкә без ләкмәдек, безгә автобус бирделәр. Шуңа баланы автобус белән йөртергә туры килә. Алар теркәлү урыннары буенча Рәүз Гәрәев урамында урнашкан 186нчы лицейда укырга тиеш. Тик монда алмаганнар. Быел сентябрьдә беренчегә керүче 90 баланы кире борганнар, чөнки урын җитми, хәтта прописка буенча да.
Кызганычка каршы, быелгы уку елында без 90 балабызны үзебезнең лицейыбызга ала алмадык. Урын булмау сәбәпле без инде әлеге укучыларны микрорайоныбызга якын булган 150нче мәктәпкә урнаштырдык һәм шулай ук инде мәгариф идарәсе ярдәме белән әлеге балалар өчен мәктәп автобус маршруты ачылды. 4 ел элек ачылган 1200 балага исәпләнгән белем йортында хәзер бала саны 2 тапкыр күп, 2400-гә җиткән. Мәктәптә 78 сыйныф бар. Без кергән М классы булып чыкты. 36 балага җитә. Монда икенчеләр 14 параллель. Лицей 2 сменада эшли. Дәресләр иртәнге 8-дә башлана, кичке 6-да тәмамлана. Шуннан соңына сыйныфлар һәм заллар төрле түгәрәкләр өчен бушый. Шуңа да спорт секцияләре, бию, җыр, рәсем ясау белән балалар кич белән генә шөгыльләнә ала. Бала саны 2 тапкыр күп булгач, гардеробларга үз киемнәре сыймаган. Кием шкафларын коридорга чыгарып тезгәннәр. Ашхана һәр чак тулы диләр. Бер тәнәфестә 300-гә якын бала кайнар ризык белән туклана. Һәм шулай ук инде безнең физкультура дәресе, спортзаллар шулай ук инде берничә класс белән бергә белем алалар. 45 минут эчендә 36 балага теманы аңлатып та, үй эше сорап та җитешү ул укытучының осталыгы. 33 баланың яртысыннан гына да телдән җавап алсаң, бу инде дәрес бетеп китте дигән сүз. Без моны башкара алмыйбыз, шуңа күрә дә инде безнең язмача күбрәк алына, тест формасында. Әлбәттә, әтиәннәр дә моңа бик үк риза түгел. 186-нчы лицей янында гына 3 катлы яңа бина төзелә. Ул белем йортының 2нче корпусы булырга тиеш. Аны киләсе елга ачарга җыйналар. 1500 балага исәпләнгән. Димәк, бу бина быел 1нче сыйныфка кабул ителмәгән балаларны да, киләсе елга керәсе укучыларны да сыйдырыр дип өметләнәләр. Бүгінгі күнді ең кескен микрорайондардан бірсі ол енді Солнечный город, Рауиса Гареева яклары, Меридианы, Сибғат Хаким яклары, Салават көпірі бір микрорайонында, бірінші микрорайонда, һәм енді Қозаныбызда ғұмумен әйткенде 30 микрорайонла мәктәп түзу керек дип саныйбыз. Мәктәп төзелүне еллар буе көткән микрорайоннар да бар. Казанның Совет районындагы Привольный, Вишневка, Яңа Вишневка бистәләрендә яшәүчеләр мәктәп салонны 10 елдан артык көтә. Ул һаман да хыялда гына әле. Узган ел нәкъ шушы урында Фиалковый урамында 1224 балага исәпләнгән зур мәктәп салынуы турында Казан түрәләре зурдан күбеп сөйләгән иде. Моның өчен җир дә бүлеп бирделәр. 3,5 гектар мәйдан. Ләкин ул кәгазьдә генәме, сүздә генә калды. Гәрчә мәктәпләрне бездә хәзер бик тиз төзиләр. Моннан 5 ел элек үгендә Привольныйда яшәүче балалар көндә иртәнге бөкләрдә 2 сәгать утыруларын тасвирлап мәктәп сораган иде. Хәзер аларның кайберләре мәктәпне тәмамлаган инде, проблема һаман актуаль. Безнең 3 бала пока менә икесе җәрим нигә шәһәргә, Дубровныйга. Көндә получается җәргә туры килә, почти 1 сәгать шәһәргә хәтле чыгарга. Күбесе менә безнең урамда бөтенсе җире шәһәргә монда ләгеп булмый. Бүген Казанда 200 мәктәп бар. Муниципаль, дәүләт, вуз каршындагы һәм шәхси учреждениеләр. Соңгы 10 елда гына башкалада 14 яңа мәктәп салынган, 5 уку корпусы төзелгән. Бу Идел буе округындагы иң зур саннарның берсе. 19 мең балага урын барлыкка килгән. Кытлык кимеми әле, чөнки ел саен Казанда мәктәп укучылары 10 мең балага арта. Демография күрсәткечләре уңай, күченеп килүче яшьләр күп. Табигый арту буенча да ситуация начар түгел. Миграция буенча тулган кызганычка каршы инде безнең бигрәк тә инде бер 20-30 елга карасак демографик хәл кыенлашачак. Һәм менә бу чынлыкта да бик каты уйларга кирәк, кайда төзергә, кайда төзмәскә, бәлки даже төзелгәннәр дә буш булырга мөмкин күп процентка. 30 мәктәп төзү өчен Казанның 2 еллык бюджеты кадәр акча таләп ителә. Бер мәктәпнең бәясе 2 миллиард сум. Һәм инде без 30 микрорайон дип әйтсәк, аны гади математик операция белән саный алабыз 60 миллиард сум дип әйтәбез инде. Бүген Казанда 2 мәктәп төзелә. Берсе Рауис Гареев урамында булса, икенчесе Яңа Савин районындагы Столичный микрорайонда. Алар Мәгариф илкүләм проекты һәм Мәгариф үсеше дәүләт программасы нигезендә салына. Тик бу да мәктәпләрдә урыннар җитмәү проблемасын әллә ни хәл итмәячәк әле. Фәйрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Данил Филатов, Адымнар.
Бу атнада бар татар дөньясы татарча диктант яза. Инде 2нче ел рәттән әлеге акция 3 көн дәвамында оештырыла. Минемчә, аның әлегә без аңлап та бетермәгән бер көче бар. Ул милләттәшләребезне әнә шундый яңа форматта берләштерә. Бер яктан диктант туган телдә хатасыз язарга өйрәтә, әдәби телне кулланучылар даирәсен арттыра. Икенчедән, ул катнашучы һәркемне шул сәгатьтә зур милләтнең бер вәкиле итеп тоярга мөмкинлек бирә. Моңа быел да Рания Абдрахманова инанды. 1 миллионнан артык дөнья татарларын берләштереп торучы акция быел 7нче тапкыр уза. Анда Россиянең 79 төбәге 37 ил катнаша. Бу акциянең башлангычы белән чагыштырып та булмаслык дәрәҗә. Әле беренче елларны Каюм Насыри үзәкләре нигезендә оештыра идек. Анда бер 3 ил булырга мөмкин иде, иншәдер 5 төбәк, шуңа да без шатлана идек. Былтыр бергәләп үздергән татар диктанты турында әйтә алам, чөнки ул безнең өчен бөтен яктан да абсолют рекорд булды. 1 миллионнан артык халкыбыз безне татарча диктант язды. Татарстан һәм Башкортстан республикалары өчен диктант язуның төп көне җомга 25 ноябрь иде. Көндезге 11 тулырга 5 минутта төп мәйдан КФУның филология институты аудиториясе шыгрым тулы. Әлеге акцияда безнең яшьләребездән кала төрле яшьтәге, өлкән яшьтәге һәм кече яшьтәге безнең балалар да катнаша. Без күрәбез, әлеге акция белән кызыксыну бик зур. Чыннан әйткәндә, мин рус мәктәбендә укыдым. Татарча мин сөйләшә генә беләм. Үз телне һәр халык белергә тиеш, минемчә. Минем татар телемне минем әтиәнем миңа яхшы бирде, гаиләдә аралашу ул бик зур эш. Мин үзем ел сайын бу акцияга катнашып киләм һәм һәр килгән сайын зур дулкынлану хисләре кичерәм һәм горурлык хисләре дә кичерәм бер вакытта. Чөнки менә шу зур татар дөньясының бер өлеше итеп хис итәсең үзеңне. Иң узакка сузылган сынау. Зөлфәт Хәкимнең 1 сәгатьтә ничә мизгел бар әсәре юктан гына сайланмаган. Шул рәвешле быел оештыручылар заманча авторларның хезмәтләренә игътибар итәргә булган. Икенчедән, әсәр сюжеты тел үзенчәлекләре белән дә галимнәрнең күңеленә ята. Шулай ук татарча диктант акциясендәге текстта туры сөйләм булмавына да игътибар итәләр, чөнки ул язуны катлауландыра диләр. Мөмкин булган кадәр диалогларсыз өзек сайлана. Диктантны вузлар гына түгел, мәктәпләрдә яздылар. Укучыларга изек авыррак бирелгән. Тапкыр бу акциядә катнашам. Мин уйлыйм, бу диктант бик авыр булды, чөнки алмашлытырган сүзләр булды. Күп романнар укыганым бар иде. Ләкин бүгенге диктант авыррак булды. Аңа карамастан мин бик күп яңа сүзләр белдем. Инде бүген акциягә Россия төбәкләре кушылды. Свердловский, Оренбург, Саратов, Томск, Самара, Чиләбе. Алар өчен татарча диктант милләттәшләр белән очрашып, аралашу, танышу, якынаю мәйданыда. Чит төбәкләрдәге милләттәшләребез өчен хәзерге вазгыять шартларында актуаль булган тема сайланган. Авзал Шамовның хаты. Үскәндә татар телен дә сөйләшкән булмады, татар телен мәктәптә укыган булмады. Үземнең ничек мин татарча өйрәнгән диктантта күрербез инде. Томскида аны тарих факультетында 2нче курста укый торган студентлар яза. Татар телен биредә сентябрьдән генә өйрәнәләр. Бу студентлар арасында бер татар да юк. Без бик мавыгып өйрәнәбез. Дәресләр интенсив рәвештә бара диярдем. Тырышып укыйбыз. Мин Кристина, мин Казахстаннан һәм Хәзәр. Мин Томск университетында укыйм. Диктантны онлайнда яздылар. Моның өчен ТНВ һәм ТНВ Планета каналларында турыдан-туры трансляция барды. Менә бу татарча диктант төбәкләрне ничектер уятып җибәрде. Татар теленә кызыксынып, анда катнаша башлыйлар. Бер төрле ничектер йоклап китә башлаган кешеләрне уяту. Безнең максат менә шушы татар телен белүчеләрнең туплануы һәм әдәбиятыбызга татар сүзенә менә яңадан мәхәббәтнең уянып китүе. Россиядә диктантны язып бетереп билгеләр көтә башлаганда чит илләрдә әзерлекнең соңгы минутлары бара иде. Алар өчен Разил Вәлиевнең Илаһи утрау әсәреннән өзек сайланган. Кайбер илләрдә яшәүче милләттәшләребез көтеп җиткерә алмыйча акциягә бүген үк кушылды. Biz татарча диктант язуны тамамладык. Диктантка килгәндә диктант мин уртача дип бәялим, чөнки кайбер сүзләр икътисади дигән, табигый дигән кайбер сүзләрнең язылышын алдан ук әйттеләр, аңлаттылар. Барыгызга да сәлам, Алмания татарларынан. Без дә бу диктантка катнаштык. Илаһи дөрес язылган булсын. Шулай итеп быелгы диктантта туган тел сагында торучыларны берләштерде. Син безгә нигә? Әйт әле.
Диючеләргә җавап телең булганда, телеңне кадерле, кардәш, ярат. Рания Абдрахманова, Сирина Сахапова, Фәнзилә Салихова, Елена Софиуллина, Рәмзил Гарипов һәм Игорь Романов. Адымнар. Татарстанда бу елның 10 айында өйләнешүчләр саны артқан. Узган шушы чор белән чагыштырганда 1000 парга. Ә менә аерылулар кимегән. Соңгы берничә елда булган күренеш. Һәр икенче парның аерылуы белән бәйләп карасак, быелгы саннар гаилә институтының ныгуын күрсәтә кебек. Әмма белгечләрне мәсьәләнең башка ягы борчый. Кешеләр соң кавыша яки бөтенләй ялгыз яшәүне үстен күрә. Ноябрьдә бер юлы 2 хәзрәт әлеге мәсьәләгә карата үз фикерләрен әйтте. Берсе сәбәпләрен атаса, икенчесе аны чишү юлларын тәкъдим итә. Илгиз Шәкүров гаилә һәм ялгызлык мәсьәләләренә төрле карашларны өйрәнде. Элек мин әйтәм, бигрәк татлы инде. Инде менә шулай иттем. Әлмәндәр картта кияүгә чыгарга да ризалыгымны биреп. 91 яшы тулу да, хәтта артыннан әҗәл йөрү дә аның өчен киртә булмаган. Ул парлы булырга теләгән. Әллә Әлмәндәрдәге кыюлык җитми, әллә эш башкада. Россиядә хәзер күпләр гаиләне 30 яшькә җиткәндә яки аннан соң гына кора. 90нчы елларда 24 яшьлекләр инде гаиләле булган. Артист тормышы белән бик күп кеше ризалашмый. Ильяс Минхажевны күпләр җырчы буларак белә. Ул буйдаклар исемлегендә дә бар. Аны тыңлаучыларның күп өлеше кызлар. Димәк, үз парын табу мөмкинлеге зур. Аякка басмыйча инде гаилә тормышы турында уйларга кирәк түгел. Гаилә дигәч, балалар да китәчәк инде һәм русча әйткәндә, чтобы не нуждаться в деньгах. То есть, мен калса, иң беренче урында карьера булырга тиеш. Хәзер яшьләр арасында шундый фикер йөртүчеләр күп, әмма киләчәкне уйлап эш итәргә кирәк ди белгечләр. Үзе турында гына уйлаган кеше бөтенесендә аның гаиләсенең нинди терәк булганда уйлый белми. Кеше ниндидер карьерага, кирәкмәгән карьерага омтылган кешеләр була. Ул аңа кирәк түгел дә. Ул аңа яхшылык та китермәячәк киләчәктә. Бер көндән бер көнне ул карьерадан егылып төшәчәк. Ундан калмаячак та ул. Әнә шул вакытта терәк булырга. Гаиләң кирәк, балаларың кирәк. 30-дан соң пар табу кыен. Чөнки зирәклек килде. Альбина Габдуллинага 32 яшь, психолог. Үзеңнең парыңны көтәргә кирәк ди ул. Хатын-кызлар йөрәк белән эш итә. Булачак парына таләпләре барлыгында яшерми. Для меня самое главное, чтобы он был ответственным мужчиной. Иң мөһиме ул ышанычлы булсын иде, җаваплылыктан курыкмасын. Җаваплылык ул киң төшенчә, гаиләсе, эше, балалары, әти-әнисе киләчәк өчен. Хәзерге дәврда ирләр тиз генә эшкә барып кайта да, өйгә кайткач диванда ята, уенчык уйный, телефон, PlayStation, башка Альбинаның фикерен гаилә мәчете имам хатибы да хуплый. Иратларга үз өстенә җаваплылык алырга курыкмаска кирәк ди ул. Кызларыбыз да кияүгә чыгарга курка бит. Хәзер кияүгә чыгам, яхшы, ул матур сөйли. Аннан соң нәрсә булыр? Бала туса, мин декретка чыксам, декретта мин эшләмәсәм, ул мине ашата алырмы? Менә курку шуңа күрә ике яктан да җегетләр ничектер пассив. Менә шундый төрле сәбәпләр аркасында күпләр гаилә кормый, үзе генә яши. Социологиядә синглтон дигән термин бар. Ул үзе теләп ялгызлыкны сайлаган кеше дигәнне аңлата. Белгечләр фикеренчә, җәмгыятьтә хәзер нәкъ менә шундый яшәү рәвеше үсештә. Чөнки күпчелек кешеләр беренче чиратта үз мәнфәгатьләрен кайгырту турында уйлый. Кыскача әйткәндә, үзе өчен яши. Ялгызлыкның тагын бер сәбәбе ират һәм хатын-кызларның сон ягыннан аерылуы. Росстат мәгълүматы буенча, хәзер Россиядә 1000 иратка якынча 1144 хатын-кыз туры килә. Бу проблеманы күп хатынлылык шише алыр иде ди Нурулла хәзрәт Зиннатуллин. Әлбәттә, бу хәзрәтнең шәхси һәм дин күзлегеннән фикере. Күп хатынлылык ул ислам дине буенча хәләл. Ләкин безнең җәмгыять әле моңа әзер түгел. Без әле генә әйттек бит, кеше бер хатын белән дә яши алмый. Ике әле бер ир белән дә яши алмый. Димәк, ниндидер күп хатынлылык турында без аны бүген сөйли алабыз. Ләкин тормышта аны кулланырга авыр. Кеше ялгыз булмасын, гаилә кыйммәтләре ныгысын өчен нишләп буласың? Сүз кабат киләчәк буынга барып тоташа. Җәмгыятьнең рухи халәтен үстерү, матур гаилә үрнәген балаларга кечкенәдән күрсәтү кирәк ди белгечләр. Милли китапханәдә гаилә мөнәсәбәтләре турында Рөстәм хәзрәт лекция укыды. Башкалада берничә танышу проекты да эшли, һәм аларның нәтиҗәсе бар. Бер-беребезне яратып яшибез. Күңелдә шат име, матурым. Менә шулай. Вәкиловларның өйләнүчеләренә ярты ел «Әдәмнәр һәм һавалар» дип аталган танышу проектында очрашканнар. Кызык өчен генә барган идек, ә ул язмыш булып чыкты диләр. Мин булай гына барган идем. Күрергә программаны нәрсә булыр, шулай килеп чыкты. Вакыт уздырырга инде, күрешергә,
кешеләр белән танышырга, хатын табырмын дип уйламаган идем. Ойратка 25, Диләрәгә 22. Хәзерге статистика күзлегеннән караганда, Вәкиловлар иртә өйләнешкән булып санала. Разный вакытлар була. Кайчан эшли алмыйсың нәрсәләр килеп чыкмый, бер-береңә шуңа күрә булышасың, китереп чыгарасың эшеңне. Бергә достигать иткән әйбер, ул ничектер хөрмәтлерәк була дип уйлыйм. Кадерлерәк. Кеше һәм үзегенә булырга тиеш түгел. Дөньяга кеше шуның өчен киләдер инде. Гаилә корырга, балалар үстерергә, тудырырга. Илгиз Шәкүров, Инзилә Хөсәенова, Ленар Хуҗиәхмәтов. Адымнар. Бүгенге адымнар тәмам. Мин барлык әниләрне әниләр көне белән котлыйм. Сау сәламәт булсыннар, күңел тынычлыгы белән яшәсеннәр. Эфирда киләсе шимбәдә очрашырбыз.